7 апрельдә район хуҗалыкларында техникаларның язгы кыр эшләренә әзерлеге тикшерелде. Район башлыгы Разиф Кәримов махсус комиссия белән бергәлектә комплекслы тикшерү уздырды. Агрокүз җәмгыяте вәкилләре авыл хуҗалыгы белгечләреннән торган комиссия 11 машина трактор базасында булды. Әзерлек сызыгына куелган техника паркын һәм тагылма агрегатларны карап чыгып үз бәяләрен бирделәр. Елдагыча 70 меңгә якын гектар җирдә язгы кыр эшләрен алып барырга туры киләчәк. 40 меңгә якын гектар бөртекле узаклы культуралар, 9 мең гектардан артыграк чөгендер, 10 мең гектарга якын терлек азыгы культуралар чәчергә, 10 мең гектарга якын күп еллык үләннәр белән эшләргә туры киләчәк. Агымдагы елда район басуларында 70 меңгә якын гектарда чәчү эшләре башкарылачак. Кыр эшләренә 310 техника җәлеп ителәчәк. Шуның 51 зур куәтле тракторлар. Быел язның бераз гына соң арып килүе кыр эшләренә ныклы әзерлекле булуны таләп итә. Көннәр җылынып, басулар өлгерү белән чәчү эшләрен кыска срокларда башкарып чыгарга кирәк булачак дип белгечләр. Районыбыз аграрийлары шуның өчен дә тырыша. Кыр эшләрендә 500дән артык механизатор эшләячәк. Очрашу барышында кыр эшләрен уңышлы башкаруда матди кызыксындыру чаралары, хезмәт хаклары турында аңлатылды. Зарплата среднего механизатора за обычные полевые работы увеличится от 25 до 47%. По видам работы. По видам работы, да, по видам работы. 30% добавляется за стаж, за классный и 30% за интенсивность добавляется. Комиссия орлык һәм ашлама белән тәэмин итү хезмәтне саклау кагыйдәләренең үтәлешен дә күз уңында тота. Район буенча чәчүлек орлыгы 100% әзер, ашлама да җитәрлек күләмендә кайтарылган. Ашлама белән тәэмин итү районда елдагыча күрсәткеч планлаштырган күрсәткечләргә якынайган 105 килограмм тулайым матдәдә 1 гектарга ашлама тупланган. Бу инде республикада беренче урында ашлама туплау буенча. Зәй аграрийлар атна 10 көн эчендә язгы кыр эшләренә чыгарга планлаштыра. Беренче этап ашламалар кертү һәм чәчүлекләрне тукландыру. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре.